Башлап җибәрәбез, дуслар. Татар мәйданы тапшыруын безнең мәйданга рәхим итегез. Инде кунакларыбыз студиядә онлайнда карый аласыз, дуслар. Һәм тыңлый да аласыз bulgarradio.com безнең сайтыбыз аша. Студиябызның мөхтәрәм затлы матур кунаклары бездә бүген Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты махсус проектлар бүлеге мөдире Айсылу Галиева һәм маркетинг бүлеге мөдире Зөлфирә Хәмәдиярова. Хәерле көн, исәнмесез кунакларыбыз. Исәнмесез, хәерле көннәр. Инде кызыл җеп булып безнең бүген лозунг булып булды булса, әдибебез Гариф ага Агуновның бу дөньяда ике магъҗиза бар. Беренчесе шишмә, икенчесе китап дигән иде. Менә шул магъҗизалы китап турында сөйләшәбез. Ничек соң магъҗизалы китапның шишмәсе дип әйтикме соң инде татар китабының шишмәсе хәзер ничегрәк, ни хәлләрдә, ни әхвәлләрдә? Язучылар булганда китаплар чыгып тора, китаплар чыгып торган чагында укучылар алып тора, укып торалар, Аллага шөкер. Шелтерәп тора инде. Шелтерәп тора, тутамаска исәп. Менә интернет киңлекләрендә безнең каләмдәшебезнең хәзер татар китабын укымыйлар, татар китабын укысаң надан каласың дигән сүзләрне укыдым да, әле күптән түгел генә Башкортстанда булып кайттыгыз бит, сез бик зур чарада име. Сездә ниндирәк фикерләр туды менә шушы бәхәсле фикер дияр идем мин.